Иң популяр татар язучысы Зифа Кадированың яңа китабы язмышыңа язылганны дип атала. Бер ай элек кенә табадан төште. Ул мең тираж белән дөнья күргән китап яшен тизлеге белән алынып бетә ди китап сатучылар. Аны кайлардан һәм нинди бәядән алырга мөмкин? Азонда Зифа Кадированың яңа китабы 546 сумга сатыла. Икенче бер сатучыда шак кына кыйммәтрәк 582 сум. Яндекс.Маркетта тагын 200 сум өстәп 737 сумга сатуга чыгарганнар. Уфадагы Планета книги кибете сайтында матуррак бәя күзгә чалынды 611 сум. Килеп алсаң бәя шундый. Ә менә икенче бер шәһәргә әйтик, Мәскәүгә җибәрү өчен тагын 560 сум чыгарып саласы. Ахыр чиктә китапның тулы хакы 1171 сум була. Татарстан китап нәшрияты сайтынан китапны 595 сумга эләктерергә мөмкин. Монысын китапны килеп алган очракта. Ә менә икенче бер шәһәргә доставка түләүле. Ә хәзер әйтченең язылучыларына иң зур серне шишәбез. Зифа Кадированың яңа китабына иң арзан бәя Казандагы Каләм кибетендә. Биредә ул ике төрле бәядән сатыла. 560 сумга һәм 510 сумга. Каләм кибетендә китаптан тыш барлык төрдәге канцелярия товарлары сатыла. Әгәр 1000 сумнан күбрәк суммага әйбер алсаң, Зифа Кадированың яңа китабын оптовый бәядән, ягъни 510 сумнан бирәләр. Китапны күпләп алган очракта тагы да арзанрак чыга. Каләм кибетнең исеме дә Зифа Кадирова китапларына бәядә бик матур. Шулай бит? Каләм кибете Казанда журналистлар урамында урнашкан. Тулырак адрес һәм белешмәләр өчен телефон видеоның тасвирламасында, ягъни описаниедә.